Ярминкеге холык күпләп килгән иде. Бу аңлашыла да. Бу көнне җаның теләгән продукцияны да, кием салымын башкасын да дигәндәй бер урында, бер сәүдә мәйданыннан табып алырга була. Аннарысын халык үз җирлегебездә җитештерелгән чиста, файдалы һәм чагыштырмача арзанлы продукциягә өстенлекне бирә. Bütün gerekli yerleri var. Ne biz çıktık buralara. Yarminke indi jıl sayın bula. Allah'a şükür. Yarminke degen gün suyunub kelebez. Ders alasыбыз килсә бар, бүтән халыкның күңелләре күтәренке булып торганда. Аллага шөкер. Ярминкеге чыгасыңа килеп тора. Ярминкеләр бик бай, Аллага шөкер, көннәр әйбәт, кешеләр күп, сатулар үтә. Bu yarmarkalar büyük eybet indi mene onlarını şastrarak uyuştursalar eybet. Или даже şastı olmasa da üzerinin bir определенный yarmarka orunu bulsana yapılaşat kısa. Otna sayın çıkarga, otna sayın mene aşağı jirip koyturga. Siz aytmaşı tuğan tomaşalarını kuruyga, dost işlerini kuruyga bik eybet bular ya. Böyle bir eybet var. Utkende bu eybet var ya. Bu yüre İtler var, bütün eylerler, Allah'a şükür. Pensiyelerimizni alıp turabız. Hürmetli kayındaşlar, sizni şu motor beyram bilen kutlayım. Bik motor uyuşturulgan, bik köp tovarlar çıkkan. İlk motor atıp Yarminke'de restorana rahmet. Yarminke restorana bir kilip kurup biteyin dedim. Сегодня байрам bilan все муслимский район, всех поздравляем. Сегодня продаем свои огород, сухофрукты, демешлар. Ярминкеде сайлау мөмкинлеге дә зурдан иде. Теләгән кешегә ите, балы, балыгы, бодай, фураж саламына кадәр бар иде. Рәхим итеп алгына. Фаиза кооперативы һәм Икамил җәмгыяте кызлары сөт ризыклары белән дә сату итте. Ярминкеге килгән бар халыкны кайнар чәй, җылы коймак, башка чәй тәмнәре белән дә сыйлады. Бәхиҗә Бахавованың дары үләннәре, тозланган гөмбәләре бу юлы да аеруча күп сатып алучыларны җәлеп итте. Бүгінгі күнге ярминке шапкатан шулкадәр күп килгәннәр, Алабугадан да килгәннәр, әллә кайлардан килгәннәр. Агитация әйбәт булган икән дип сөйнеп йөрим. Менә күпме кешеләрне куандыралар. Менә үзем дә күпме әйбер алып чыктым. Инде оештырган кешеләргә, хуҗаларга 20нче телефоннан да әйттеләр, газеталарда да, радиодан да белдерү ясадылар. Бик зур рәхмәт оештырган кешеләргә. Бүгін біздің бәйрам құрметіне Мүсім районында шушай отырғына бір ярмарка ұйыштырдық. Біздің бүгін күнде 45леп фермер һәм шәхси эшмәкәрләр үз продукциясын тәкъдим итәләр. Киләсе ярмарка безнең 23 ноябрь көне үтә һәм киләсе ярмарканы алып җагына багышлап, тагын да зуррак итеп, матуррак итеп оештырабыз дип планлаштырабыз. Bu ярмарка бик матур оештырылган, ассортимент күп, бүтән мөселманнарны, якташларны бәйрәмнәр тәбрик итәс килә. Бәйрәмнәр белән. Үзебезнең җитештерүчеләр белән бергә Башкортстан Республикасыннан Актаныш районы, Яршаллы, Алабуга, Түбән-Кама шәһәрләре сәүдәгәрләре дә сәүдә рәтләрен тулыландырды. Ярминкәләр ике як эчендә атышлы. 50гә якын фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыклар кош-корт итләре, сөт ризыклары, туңдырылган җиләк-җимешләр һәм башкасын тәкъдим итте. Ярминкә сатып алучыларны мул авыл хуҗалыгы продукциясе белән генә түгел, очсыз бәяләр белән дә сөендерде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе.